20 март кешендә сезне Саба дулкыннары телевидениесе каршыла. Хәерле кич, исәнмесез. Табигатьтә язгы манзара, күңелләр, галәм яңарышта. Менә шул язгы сулыш белән сезне Атна информацион программасының бүгенге чыгарылышын карарга чакырабыз. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бу көннәрдә дөнья күләмендә яңа COVID-19 вирусы зур тавыш куптарган мәсьәләләрнең берсенә әверелде. Кем белән генә сөйләшсәң дә сүз шул чир турында ялгана. Бүгенге көндә дөньяда 200 меңнән артык кеше коронавирус йоктырган. Россиядә шундый 147 очрак теркәлгән. Татарстанда бер очрак кына расланган. Саба районында булган вазгыять әлбәттә күпләрне кызыксындыра. Төгәл мәгълүматны белү өчен без Саба үзәк шифаханәсенең эпидемиология буенча баш табиб урынбасары Резида Фәттаховага мөрәҗәгать иттек. Бүгінгі күнде біздің республикада бір случай тіркелген. Бұл Франциядан қайтқан кіші, ол республиканский инфекционный больницада ята бүгінгі күнде. Біздің районда мұндай ауыртушылар, аурулар yok. Шетелдерге шығып командировкаға, тур поездкаға шыққан, һәм қайтқан кішілер бар бүгінгі күнде наблюдениеда тұра тұрған. Алар 14 күн наблюдениеда тұрарға тиіш. Наблюдение, медицинское наблюдение температуралары өлченеләнде һәм әгәрдә берәр симптомлар, шул грипп, ОРВИ симптомлары аерылмый, әгәрдә барлыкка килә икән, температура күтәрелә икән, алар хәбәр итәргә тиешләр һәм ул вакытта аларны уже изолировать итәбез уже лечебное учреждениедә. 14 көн эчендә алар өйдә генә торырга тиеш, чыгып йөрергә ярамый. Бигрәк тәген өлкән кешеләргә, 65 яшьтән узган кешеләргә алар группа рискага керә безнең өзлегүләр, шул ук үпкә кабару, пневмониялар буенча авыр кичерәләр. Шуңа күрә алар белән контактта булырга тиеш түгел. Әгәрдә чит илдән тур поездкама, командировкама кайта икән кеше, безгә ул соңрак килеп җитәргә может, аның хәбәре ул кешенең аннан кайтканы командировкадан я тур поездкадан безгә наблюдениегә алыр өчен Роспотребнадзор бирә предписание. Шуның өчен бу кешеләр үзләре хәбәр итсә, кайтуга хәбәр итеп участковыйларына, участковый терапевтлар аларны уже наблюдениегә ала. Һәм больничный эшләүчеләргә больничный бирелә инде. Әгәр дә больничный бирелми икән, ул кеше барбер эшкә чыгарга тиеш түгел, самоизоляция өендә торып, административный отпускыда торып торырга тиеш була шушы 14 көндә. Коронавирус эләкмәсен өчен урамда кешеләр күп йөри торган җирләрдә уларны юырга кирәк. Әгәр дә юырга условиялар анда булмаса, ул вакытта төрле салфеткалар, дезинфицирующий салфеткалар, анда спрейлар бар, әзер уже готовый спрейлар, шуларны кулланырга кирәк. Һәм биткә, күзләргә, борыннарга куллар белән кагылмаска, чөнки кул төрле шул ишек тоткалары тотыла, телефон тотыла, һәманда шуңа күрә анда ул уже вирус булырга мөмкин. Әгәр дә шул төшкергән, җиткергән кешедә әле яңа кан булса, шул ишек тоткасын, шуннан уже икенче кешегә йогырга да мөмкин. Шуңа күрә обработка булырга тиеш. Еш эш урыннарында шушы ишек тоткаларын, үзегезнең эш урыннарын еш дезинфицирующий әйберләр белән сөртергә кирәк. Еш җилләтергә кирәк, 2 сәгать саен бүлмәләрне җилләтергә кирәк. Андан соң кулларны жуырга һәм маска киергә, бигрәк тәген кеше күп йөри торган җирләргә чыкканда ул маска 2 сәгать саен алышынырга тиеш. Һәм эш урынына кергәндә инде әгәр дә безнең авыртучы кешеләр була икән, температура җитәләр икән, алар уже эшкә кертелергә тиеш түгелләр, аларга уже өендә алар табиб чакырырга тиеш. Коронавируска бәйле рәвештә илдә игълан ителәчәк карантин халыкны тагы да сагаерга мәҗбүр итте. Карантин вакытында өйдә туру хәстәрен кайгыртып, халык кибетләргә йөгереп азык запасы туплады. Билгеле инде бөтен кеше күпләп ала башлагач, күп кенә кибетләрнең товар киштәләре, складлары бушап калды. Ләкин бу һич кенә дә әйбер бетә дигән сүз түгел әле. Чөнки Татарстан Республикасы җитәкчелеге дә азык-төлек запасының 2-5 айга җитәрлек булуын игълан итте. Саба кибетләрендәге вазгыять турында Райла Галәвина хәбәрендә. Саба үзәгендәге кибет гадәти үз режимында эшли. Кибетчеләр сата, сатып алучылар йөреп тора, киштәләрдә буш түгел. Һәркем үз кирәгеннән чыгып товар сайлый. Үлә, бетә, чират торып әйбер җыючыны очратмадык бездә. Апа, менә кибетләрдә әйберләр бармы? Сез запас җыйдыгызмы шушылай? Юк, бер нәрсә җыймадым. Бүтән нәрсә бар. Төшәбез, алабыз, нәрсә запас җыябыз. Аллаһка шөкер, бүтән нәрсә бар. Нәрсә әйтергә кирәк. Менә sütüm bitti, süt aldım tegenden, менә кабартма, иртә белән ни алдым, мәсәл, ипи алдым. Менә шул. Туз бетә, шырпы бетә дип җыйдылар. Юк, кирәк түгел. Битми ул, булып тора ул, Аллага шөкер. Сез халыкның әйтүенә ышанмыйсыз? Юк, ышанмыйм. Үземнең фикерем.
Кибеттә әйбер бар дип. Кибеттә әйбер бар. Кибетләр бик күп, һаман кайтып тора, бетми ул. Аллага шөкер. Ә сез җыйдыгызмы әйбер запасы? Кирәкле әйберләрне алдык балаларга, күчтәнәшкә, оныкларга. Бүтәнчә юк. Әйбер бар кибеттә дип. Бар кибет ие. Бар Аллага шөкер. Кибет күп бит. Бүген булмаса иртәгә барбер кайта ул. Һәрбер бүтән әйберне җыя башласаң, безнең ул акчага нишәтеп җыеп бетерергә кирәк аны. Без маларны күрдек инде. Беренче генә күрү түгел. Шул булыр әйбер дөм бетә торган әйбер түгел. Аның инде бер урында булмаса, икенче урында барыбер кибетләр эшләп торачак әле ул. Кибетчеләр сүзләренә караганда, алар алдагы көннәрдә күп сатканнар. Халык тормыш өчен иң кирәкле беренче урында тора торган ярма, он, шикәр комы, май тукмачларны алган, ләкин күпләп капчыклап түгел. Көндәлектәгечә үз кирәгенчә генә. Аңа карап киштәләр бушамаган. Беткән товар урынына яңасы килгән, гадәттәгечә эшлибез диләр сатучылар. Саба үзәгендәге әлеге кибеттә азык запасы туплаучылар ажиотажы күренмәй. Күргәнегезчә менә кымбагаш майлары бар. Алар төрле исемдә һәм төрле күләмдәге савытларга тутырылган. Бәяләре турында әлбәттә фикер йөртеп булмый. Алар төрле кибеттә төрле бәядә. Ләкин менә бу кибеттә аларның төрлесеннән сайлап аларга мөмкинлек бар. Бу бүлектә безнең тукмачлар, ярмалар, писүкләр тутырылган, күрәсез, киштәләр тулы. Сатучыларның сүзләренә ышанганда, аларның бәяләре бары тик менә кичәгедән 3 сумга арткан. Һәм менә күргәнегезчә бөтен киштәдә дә алар тутырылган, төрле үлчәмнәргә куелган, теләгән кеше үзенә кирәклесен сайлап ала. Кибеттә товар запасы бетте дигән шик дөреслеккә туры килми. Ил җитәкчелеге халыкны юк-бар уйларга, шик-шөбһәләргә бирелмәскә чакыра. Республиканың үз халкын тукландырырлык азык запасы җитәрлек. Социаль челтәрдәге имеш-мимешләр алар хәзер күпчелек кызык борылышын алды. Бу агымга ияреп, үз-үзеңне ышандыру исә ахмаклык билгесе. Сабатаңнары газетасы журналистлары халыкка мөһим яңалык, төрле язмалар җиткерү белән беррәттән конкурс бәйгеләр белән дә үзенә җәлеп итә. Узган атнада коллектив хезмәткәрләре Татмедиа акционерлык җәмгыяте оештырган язылган өчен смартфон бәйгесендә һәм әти-әни ял итегез, мин барында булдырам конкурсында җиңүчеләрне тәбрикләделәр. Бу хакта Гөлназ Вахитова материалында. Бәхетле җиңүчеләр дип байлар сабасыннан Розалия Мөхәммәдиева һәм Каримулла Гатауллин танылды. Бүген алар Татмедиа акционерлык җәмгыятенең махсус бүләген алырга килде. Biz bugün менә ике төр конкурска нәтиҗә ясарга уйладык. Берсендә аның Татмедиа акционерлык җәмгыятенең үткәрә торган бәйгесе бу язылда телевизор бәйгесе иде. Беренче этапта менә без ел сайын аңа үзебезнең газета укучыларыбыз кушылып баралар. Язылган газет журналларга квитанцияларын тапшыралар. Һәм инде ел сайын безнең кимендә бер кешебез, бер газета укучыбыз Әбу Әнәшәбез әлеге бәйгедә җиңеп килә. Кызыксындыру бүләгеме, яки инде анда югарырак призлармы, ел сайын без инде бүләккә лаек булабыз. Каримулла Гатауллинның иң яраткан журналы Казан утлары. Ул аны 1968 елдан башлап алдыра. Армия сафларында хезмәт иткәндә, Рус авылында эшләгән елларда да язылган. Уткан бүләген бирү белән беррәттән баш мөхәррир аны туган көне белән дә тәбрикләде. Мин инде 20 елдан артык даими рәвештә алып барам Казан утлары, Идел, аннан соң Сөембикә и 4 газеты. Нинди төрдәгеләр? Звезда Поволжья, безнең газет, аннан соң Шәһри Казан, аннан Мәдәни җәмгыять и район газетасы. Элек 20 төрлегә язылдырык. Балаларга без балалар журналлары, хатын-кызлар өчен заманында работница, крестьянкалар работалары әйтәм бит. Без бер фанатлар сайында белә. Хәзер кая куярга белгән юк, менә бер 20 еллык подшивкалар бар. Иң зур бүләк смартфонга Розалия Мөхәммәдиева ия булды. Ул безнең районнан бу призны откан беренче кеше. Күп төрле газет, журнал укый, вакытлы матбугатта урын алган һәр мәкаләгә аның үз фикере. Электән дә инде райкомда эшләгәндә күп газетларга язылайык.
Анда инде социалистик Татарстан бит, аның белән иҗатташлык итәбез уже бик күп еллар. Безнең мәрхүм әтиебез турында да анда зур статьялар, шахтерлар турында 26 елгы материалларында язып чыкканнары, без аларны истәлек итеп саклыйбыз инде. Элек инде дөрестән дә Мираж журналларына да язылайык, Мәгърифәт, Мәгариф журналларына да үзебезгә кирәк. Быел инде мин үзебезнең юбилей еллары булгач, сабабызның 90 еллыгы, аннан инде 100 еллык Татарстаныбыз, аннан инде 75 еллык үзебезнең Бөек Ватан сугышы биткәнгә, шуңа күрә мин инде шушы истәлеккә дә, аннан соң эштәлекләрен тирән карап барырга да, укып барырга да дип шушы газетларга язылдым. Саба таңнары журналистлары һәр вакыт эзләнүдә. Биредә көндәшлеккә каршы тора алучы ныклы коллектив тупланган. Яңалык җиткерүдән тыш алар укучыларын төрле конкурслар белән дә ял иттерәләр. Әти-яни ял итегез, мин барында булдырам конкурсында да 20гә якын кеше катнашкан. 23 февраль Ватанны саклаучылар көненә һәм шулай 8 март Халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан оештырылган иде. Ике бәйрәмне бергә берләштереп, biz инде 9 март көнендә бәйгегә нәтиҗә ясыйбыз дип вәгъдә биргән идек. Һәм бу эшне без инде эшләп чыгып, бүгенге көндә 6 кеше әлеге җиңүдә җиңүчеләр дип билгеләнеп, аларга инде без үзебезнең призларыбызны тапшырабыз. Конкурсның иганәчесе автосервис хуҗасы Айдар Шавалиев һәм аның сеңлесе кондитер Айгөл Мәгъсумова җиңүчеләргә бүләк итеп сертификатлар тапшырдылар. Кунакларның кәйфи яхшы, теләкләре киләчәктә мондый бәйгеләрнең тагын да күбрәк булуы. Миштабаш авылында гомер итүче Дания Бишакирова үзен бик бәхетле кеше дип саный. Чөнки тормышын үзе яраткан һөнәргә багышлый, авыр елларда да Ходай аны яраткан эшеннән аермый. Бүген исә гаиләсенең ныклыгына куанып яши. 16 март көнне ул 90 яшен тутырды. Яшькә бик кайтырым, яшьлек бит ике килмей. Шулай булгач яшигәде, шаярып, уйнап, көлеп. Сау булгач 90 яшькә дә җиттем бит әле диеп. Бүген Дания бит тормышыннан канәгать булып, менә шулай шигырь юллары белән сөйли. Әмма балачагы, яшьлеге уйнап көлеп кенә узмаган. Безнең бәхетсезлеккә 10 yaşta soğuş başlandı. Min 3. klasta ana okuytırayım. Pioner lagerga kirəbiz deyip duradırıyıq. Şol günü barabanlar qağab birgılar birleşip gittiler. Soğuş başlangan deyip 5 abiyim. Birsinden birisi kiçine abi soğuşta kaldı ölüp. Birisi 21 yılı, birisi 24 yılı, birisi 27 yılı, onsı bitmey 17'ine yaşta bulgan. Mine şuları iske düşse, bu arada soğuş turunda söyler, jılamışım, bir de kalganım yok. Eti Luyu, onu akıp kazırga aldılar, soğuşka olmadılar. Günü dönü basuda bulduk indi. Mart ayından çiçerik berengeciydik. Şol çiçerik berengi bizni isen kaldırdı. İtemli yol, ul oppağı, misal opçum meşaytır, üyüp koyadırıyık. Onlar gittiğinde kışıtkan, akşaşak, birisi de kalmadı. Şunlar bitirdiğinde oşap, 90 yaşka jittim. Allah'a şükür. Юбилярыбыз балачактан укытучы булырга хыяллана һәм бу максатына ирешә дә. Бүтән тормышы балаларга билем, тәрбия бирүгә корыла. Бик азаплары булдык. Şu anda bizni укытучы булмады. Эвакуация белән кайткан бер әби җирдә. Аның малайлар тыңламады. Uzun teneffüs teşrifli tortması kadar yine ipi bireler iyi de malaylar şu ipini alğaç çıkıp koşaları. Min kiçkineden okunu bir görattım. Min olay bedim. Okutucu diyen isimni kim birgendir bizim simyada yoğundu. Bütün hayalim okutucu buldu. Min bir göratıp 30 yıl işledim. Ondan sonra da 30 yılın bir kadirli vardı. Pensiyaya çıkışta 50 yıl, 51 ayga şakırıp işletip durdular. Neçe yıl iken bilmem
ставка ярымға бір өзіміне ішілеген чоқлар болды. Мен ол жақта өзінің 5 балам урамда өсті. Балаларын урамнан аткіріп оқыттым. Садикта олақта бір неде yok. Өзімнің балалар да урамдай. Олар міскіндер әне нәрсе ошы деп қойтмадылар. Мен бұмда мектеп яқыны кірілер. Әне бізге нәрсе іш қойдың деп тұрылар. Мен шо айтып Geçti. Bugün türlü şak, yokşı şakda, ağır şakda kupulduğunu min bekleri buldum. Ben şu 15-16 yaşta min gördüm, 10 brigadir oldum. Boşluğun getireyim. Onları ulada tabil var yekenlerde kem köpünü yazgan, şunu yazdıralar yemine. Ne şöyle yaşap 90'ga җиттем. Тормыш иптәше Мәхмүт абый белән 41 ел тату гомер кичерәләр. 4 ул, 1 кыз тәрбияләп үстерәләр. Гаилә башлыгы 24 ел элек вафат булган. Яши торган өенә кушып яңа үй салынса да, гомер юлдашы Мәхмүт абый белән бергә күтәргән һәм аның кул җылысы сакланган шушы иске, әмма әле нык өендә аның рухына тугры калып гомер итә бирә. Ул партия деген нәрсә бар ул чакта. Агра бирегә партия өчен укыттылар инде. Шушында хәзер мен торам 62 ел, бабайым белә торды 41 ел. Аның ул сугышта кайткан иде тоже 24 ел булды хәзер үлгәнне. Ранний булып кайткан иде, шул аягын кесеп, аягы сыздап, бабайым шулай дип китте. Ул тоже бик тә акыллы кеше. Андый акыллы кеше Татарстанда юк инде, Россиядә я булыр, я юк. Мен шайтырып яшәдем. Хөкүмәттә карады. Менә шул бабай өчен теге якта пишмаклары не әзерләгән йортны хөкүмәт бирде. Рәхмәт. Пенсиябыз вакытында килеп тора. Пенсиям да бик әйбәт. Дания Бишакировна 90 яшы белән район халыкны социаль яклау идарәсе, авыл җирлеге җитәкчелеге, Яулаштау мәктәбе коллективы ветераннар советы вәкилләре котлады. Бәйрәм теләкләрен балалары, кияү киленнәре оныгынышчыкларда җиткерде. Ул инде үзенең ширек гасырдан артыграк гомерен Мишәбаш башлангыч мәктәбендә балаларга башлангыч белем бирүгә башлаган шәхес. Без аны бик хөрмәт итәбез. Без аның белән инде күп еллар аралашып яшибез. Аның киңәшләр сорап, аның белән бәйрәмнәрдә очрашып, ул біз балаларга үзләренең теләкләрен җиткереп, бик матур гына тормыш итәбез. Ул инде бер үзе Мишәбаш башлангыч мәктәбендә 4 класстагы балаларга бер үзе белем биргән шәхес. Ул инде үзенең ширек гасыр гомерендә инде ничә йөз баланы үзенә укырга, язарга, хәреф танырга өйрәтеп, инде ул тәрбия биреп чыгарган шәхес. Үзегез беләсез, менә ул үзе әйтеп китте, чынлап тагын балаларга инде хәреф тану белән бергә укытучы кеше инде ул тәрбия юнәлешендә дә үзенең хезмәтен алып бара, менә үзе әйтеп киткәнчә, чынлап тагын безнең инде Мишәбашта бик эшчән, тырыш, тәрбияле халык яши. Монда инде безнең Дания Әскиянның да өлеше бик зурдыр дип уйлыйм. Әйе, бик хөрмәтле ул авылдашлары, укучылары алдында һәм гаиләләрендә үзенең эшен дәвам итүчеләр булу белән дә бик горурлана юбилар. Укытучылар династиясе бүген 9 мөгаллимне үз эшенә алган. Улы Булат, килене Марсилә дә шушы һөнәр ияләре. Дания әби алар белән бергә олы киңәшчеләре булып гомер итә. Мин әлеге гаиләгә 1998 елда килен булып төштем. Инде менә 22 ел Дания әнием белән бик матур гомер кичерәбез. Аның 4 малае, 1 кызы, барлык балалар белән барыбыз бергә дус булып, тату булып, матур итеп гомер кичерәбез. Аллага шөкер. Әниебез йортыбызның юзагы, кайчан кайтып керсәң дә өебез ачык, Аллага шөкер. Ачык йөзе белән каршы ала. Безнең кайтканга куанып, шатланып тора ул. Менә шуңа күрә өйгә кайтасы килеп тора. Әни әле бүгенге көндә дә үз аякларында рәхәтләнеп йөри, һәрбер нәрсәне аңлый, һәрбер нәрсәгә үзенең киңәшләрен бирә. Без аны хөрмәт итәбез. Әле алга таба да шулай үз көчендә булып, бергә яшәргә язсын иде дигән матур теләктә калам. Оныгым, кешегем бар. Һәрберсе бик матур тулы тормышта яшиләр. Моннан да зур бәхет улы кешегә була микән, юк микән, үземне бик бәхетле карчык дип саныйм. Әле шушыгыга кадәр дөрес хәзер 100% бер нәрсәм дә юк инде. Күздән ачар гына күрә,
Oyağım bütün Allah'a şükür kulağım işte. Gün boyu yani radyonu tınlap duram. Olar böyle tabışmakta şişem. Makalelerini yanlışlıkla şeyler düzeltem de şunu da birisi deyinde deyip. Ben şahittirip tüvem eybet şahittirip yaşap yotam. Бүген бик бәхетле, рәхәт гомер кичерә юбилар. Үзенең үткәнен барлый, шигырендәгечә яшьлеген сагына. Балаларын, онык-ныкчыкларын бик ярата, алар өчен дип яши. Тыл һәм хезмәт ветераны, ана даны медале, бөек җиңүнең юбилей медальләре, фидакар хезмәте өчен медале иясе. Әле дә ачык зихенле, җитез, күршеләре, авылдашлары белән аралашып тора. Кадер-хөрмәттә алдагы юбилейларын да каршыларга насыйп булсын үзенә. Мишәбаш авылында үзенең 90 яшьлеген каршы алган тагын бер юбиляр Сәвия Дәүләтшина. Катлаулы тормыш юлы узган, 4 ятим баланы үз канаты астына сыендырган олы йөрәкле кеше ул. Хәзер дә өй җылысын саклап, балаларын сөендереп яши. Юбилярыбыз Мишәбаш авылының киң күңелле, ана даны орденына лайык булган ак яулыклы әбисе. Үзенең 2 баласын ялгыз аякка бастыргач, тагын 4 балага әни булып килгән. Күркәм сабырлыгы, хезмәт сөючәнлеге аны бу бәхетле көннәргә җиткергән дә инде. Авыр хезмәте хакында ул үзе сөйли. Мишәбашына урман кисәрмәгән 11 яшьтәйем. Хәзер кисәбез инде, кисәргә бізге тотып тартырга кул бар. Ну, көч юк. Кәфия дигән ул 26 яшьләр тирәсе. Шуның белән бергә урман кисәргә менә җагас күтәрә алмый инде. Күтәреп булмый. Ул мәрхүм инде хәзер. Келеді тибе, келеді суға, мен өтірәсің бетенсен, сен неге міндің деймін, мірі, шунан, оннан түшіп вагон тиедім. Әби тумышы белән Алан Елга авылыннан, шунда ук Газижан исемле егет белән гаилә корып 2 бала алып кайта. Кызларын ялгызы аякка бастырырга насыйп булган күрәсең. Иң өлкәне Фалиянур Валиева. Безнең әниебез инде ул шундый да тырыш хатын кыз булды инде ул. Алланың биргәненә шөкер, бер шундый игелекле, менә безне шундый итеп карап үстергән әни инде ул безнең. Ул тракторда да эшләде, ул плугар булып та эшләде, ул дуңгызлар да карады, сыер да сауды, хәтта кыш көне урман кисеп, бура буратып, без сабан туена өйгә дә кердек. Күлмәкләрне дә үзе тегеп киертә ул. Мәнигә инде исәнлек, саулык кына телим. Ул бик тырыш әни булды. Аллаһка шөкер, бик тырыш әни булды. Саулык, сәламәтлек һәм тагын да шушылай иттереп, үз аягында булып, тагын да әле безне сөендереп, озак гомер яшәсә дигән теләктә калабыз. Бу 2 гаилә балалары менә шулай берләшеп, шатлык кайгыны уртак итеп яши белә. Ананың назы, мәхәббәте дә тигез. Әлфия апа бер кайчанда кычкырмады, кул күтәрмәде дип искә ала. Безнең әниебез үлеп китте 67 елда. Әтиебез шуннан соң безгә шушы әниң алып кайтты. Яңа әни. Без аны бик ошаттык шул вакытта. Ул ничәптер безнең әнигә ошаган. Без әнидән 4 бала калдык. 3 абый, кичкенәсе мин 9 яшьтә, 69 елны январьның 12 көнне килде ул. Мин числосында хәтерлим. Каникул битеп киләдер, 1нче класста укыйдыр ул вакытта. Шуннан biz аңа бик тиз ияләндек, бик яраттык. Хәзер дә бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Җаебыз булганда кайтабыз, дөрес инде хәзер картайыштык. Читтәге абыебыз инде Читтә Краснодар краенда шәһәрдә яши. Нидә Армавир дигән шәһәрдә яши. Иң олысы ул да елга бер кайтып шушында әнинең хәлен белергә тырыша, Аллага шөкер. Казандагы абыйларым икесе дә Казанда инде калганнары, алары да Аллага шөкер кайталганда кайталар. Аларның да хәзер яшьләре бара инде. Менә үзем дә Алла бирсә 60 яшьне тутырам инде. Аллага шөкер, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Бүгенге көндә тормышыбыз Аллага шөкер. Без ирем белән 3 бала карап үстердек. Балаларыбыз да Аллага шөкер күрше авылда торалар. Әни балаларны карарга бик булышты, бик ярдәм итте. Ул вакытта мин биемнәр белән тормадым.
Әнкәйләр аерым торадыр, без Яблаштауда аерым тордык. Ирем минем булай да Мишабаш кешесе булса да без Яблаштауга торырга төштек. Ул вакытта колхоз үй бирә торган ие, шунда төштек. Шуннан инде әни бик карады балаларны, кайда барасы булса да, нишисе булса да, балаларны һәр вакыт әнигә менеп куядыр идем. Хәзер дә шаккатам, апайныкылар килер ие, безнекеләр килер ие. Ул аларны ни хәлләр караган, ни хәлләр үстергәндер белмим. Аны белмим, хәзер генә беләм. Мин инде әнинең шушы тырышлыклары, шуның мәхәббәтләре ярдәм биргәндер. Мин үземдәген детсадта эшләдем 25 ел. Шул вакытта да әнине уйлыйдырым. Әни безне ничек шул хәтле ярата алды микән? Мин дә кеше балаларын яратырга тиеш бит дип, балаларны шулай дип ихтирам итеп яратып карадым эшләгән вакытта. Балалары хәзер төрле якка таралышкан, шулай да бик киш кайтып әниләренең хәлен беләләр. Бу авылда кияүгә чыгып калган Зинфира исемле оныгы хәзер аның төп терәге. Ни генә булса да ул һәрвакыт янәшә. Аның тормыш кагыйдәсе хәзерге көндә дә миңа яшәргә ярдәм итә. Ул безне күңел җылысын биреп, йөрәк җылысын биреп тәрбияләде һәммәбезне дәген. Аның менә һәрбер эшләгән эше, һәрбер әйткән сүзе гамәле белән туры килеп бара. Ул инде хезмәт кешесе, гомер буе ул эшләгән. Әле ул бик олыгайганча хәтлек эшләде. Һәрбер эшен ул җиренә җиткерә торган, алдына куйган һәрбер максатын тормышка ашырып бетерә торган кеше. Әбинең менә бу сыйфатлары безнең өчен бик зур үрнәк. Әби зур ихтияр көченә ия шәхес, матур күңелле кеше ул. Һәм мин әбигә чын күңелдән саулык, сәламәтлек телим. Иң беренче чиратта әбигә инде иң кирәге бер ул саулык, сәламәтлек. Әби исән сау булса, авыртмаса, ул безнең өчен барыбыз өчен дә бик зур бәхет. Без аның янына бик еш киргә тырышабыз. Аның һәрбер менә ул авыртса да, ул борчылса да, без аны йөрәкбез аша үткәрәбез. Чөнки әби ул һаман да кирәк һәм иң кадерле кеше безгә. Эш оныгы 26 онык чыгының берсе Алмаз Шакиров гаҗәеп моң иясе. Әби аны һәр вакыт тәрәзә төбендә көтеп каршы ала. Карылыганы кара була, бүрлегәне кызыл була, ярыларыңны ятылар алса. Йөрәккә яра була, ярыларыңны ятылар алса. Йөрәккә яра була. 90 яшьлек юбилейның иң күңелле мизгеле җитәкчеләрнең котлавы. Илебез президентының тәбрикләвен район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов җиткерде. Зур рәхмәтле сезгә, Иман. Авыр тормыш юлы үткәнегез, сугыш елларына эләккән бала чагыгыз, Иман. Зур хезмәтләр куйгансыз бит инде ул елларда. Менә бүгенге матур көнебез, ул сезнең зур хезмәтләрнең нәтиҗәсе. Сәвия әби тыл һәм хезмәт ветераны. 1941-45 елларда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 40, 50, 55, 60, 70, 75 еллыгы юбилей медальләре, ана даны ордены иясе. Оныгы Зинфира аны үзләренә яшәргә алып китәргә әзер, тик әби каршы килә. Булдыра алганда үзем гомер итәм ди. Без аңа бәхетле картлык телибез. Җырлы гомер. Шикша авылында яшәүче һәм гомере буе җырлап үзенең моңлы тавышы белән авылдашларын сокландырып торучы Фирдәүсә апа Назирова бу көннәрдә үзенең 70 яшьлек юбилеен билгеләде. Әлфия Мөбарәкова аның бәйрәм кичәсендә булып кайтты. Фирдәүсә Назирова исеме районыбыз тамашачысына яхшы таныш. Ул үзе авыл хуҗалыгында эшләсә дә, гомере буе үзешчән сәнгатьне, сәхнәне, җырны яратты. Халкыбызның озын моңлы җырлары белән бер рәттән заманча яңгырашларын да башкарып, халык күңеленә юл яра белде. Авылда, районда үткәрелгән күп кенә мәдәни чараларда аның катнашыннан башка узмады. Шулай ук район үзешчәннәре белән ул бергә республиканың зур сәхнәләрендә дә чыгыш ясау бәхетенә иреште. Шушы көннәрдә Фирдәүсә Кәбир кызының олы юбилее уңаеннан Шикша авыл мәдәният йортында портрет кичә булып узды. Саба чишмәләре әдәби-музыкаль берләшмәсе артистлары белән бергә аны хезмәттәшләре, авылдашлары, гаиләсе тәбрикләде. Без аңа сәламәтлек, җырлы, моңлы гомеренең озын булуын телибез. Şulay mengil yaşın mi turgan gün yaşagan sayım yaşın
dostlar bilen yaşagan sayın yaşisi kile yaşarır yaşisi şunu dostlar bilen Durmuş kadrim bilip yaşayık biz dostlar Oluşulay mengil yaşayın mi durgan gül Yaşagan soyun yaşayısı kile Yaşarıp yaşayısı sizi dostlar bilen Жылы кыштан соң быйыл язда ерте килде. Бу көннәрдә табигатьтәге үзгәрешләр күңелне җилкендерә. Жылы яктан кошлар кайта, сыерчыкларны да каршы алдык. Кар эри, бүреләр шыта. Барлык борчуларны алып китәргә теләгәндәй язгы ташулар ярсыды. Табигатьнең яшәрүен безнең иҗат төркеме дә күзәтеп кайтты. Безнең күңел һәр яз сайын кабат яңара. Шуның өчен без аны башка фасылларга караганда сагынып көтеп алабыз. Яшәргә көч бирүче туган ягым табигатендә мең төрле үзгәреш. Кайын кызлары тездән кар суында утыра, агачлар биредә тал песиләре көннән-көн купшылана. Җылы көннәр бозның күзгә күренеп юқаруы балыкчыны гына куркытмый күрәсең. Бу шөгыльдән алар әле баш тартырга уйламый. Ял көннәрендә буз өстенә 60лап балыкчы җыела. Билгеле булганча, һава температурасы 3 көн дәвамында 0 градустан югарырак тора икән, бозның калынлыгы 25%-ка кимей. Иртә һәм җылы килгән язда буз өстендә йөрү аеруча куркыныч. Гадәттән тыш хәлләр килеп чыкмасын өчен саклык кагыйдәләрен истән чыгармагыз. Тирә-юньдәге матурлык, хәвеф-хәтәр, югалтулар булмаганда гына күзгә күренә. Спорт темасына булган хәбәр. Узган ялларда Соба-аренада өстәл теннисы буенча мөмкинлекләре чикле кешеләр арасында Татарстан беренчелеге һәм Татарстан чемпионаты узды. Республика күләм ярыш быел 3нче мәртәбә үтте. Оештыручылар сүзләренә караганда аның популярлыгы үсә, катнашучылар сафы да арта. Тулырак Райла Галәвина сөйли. Соба-арена мәйданына тезелгән бу сафтагы спортчылар теннисчылар. Алар спортның әлеге төрен сайлап, ныклап шөгыльләнүчеләр, төрле дәрәҗәдәге ярыш бәйгеләрдә катнашып, шәхси исемнәрен, үзләре яшәгән районнарын данлаучылар. Сәламәтлекләрендә булган кимчелекләр аларга бар мөмкинлекләрен эшкә җигәргә комачаулыклар тудырса да, теләкләрен сүндермәй. Тагын да үз өсләрендә эшләргә, үсәргә ихтыяр көче тәрбияли. Республика күләмендә 3нче ел рәттән оештырылучы мөмкинлекләре чикле кешеләр арасында өстәл теннисы буенча Татарстан беренчелеге, Татарстан чемпионатының катнашучылар аудиториясе артуын да танырга кирәк. Оештыручылар сүзләренә караганда, беренче елларда алар 30лап булса, быел 100гә якынлашканнар. Алар республиканың 13 районыннан килүчеләр. Желание тренера, активность тренера, общение с родителями, привлечение. Я не буду выделять именно настольный теннис. В любом виде спорта это все доступно. Главное желание 3 сторон. Школа, родитель, тренер. Тогда будет результативность. Спортчыларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Аларга Соба җиреннән күңелләре булып, җиңүләр яулап кайтуларын теләде. Менә шундый категория кешеләрне ярышларда катнашып, көндәшләренә каршы уйнап, җиңү шатлыклары кичерергә өйрәтүче райондашыбыз спорт ветераны Рәшит Кәримовка ГТО нормативлары күкрәк билгесе тапшырып котлады. Рәшит Хәбибрахман улы районда ветераннар командасы белән тренерлык итә. Аның спортчылары даими җиңүчеләр. Кайда гына барсалар да районга дан һәм кубоклар алып кайталар. Райондашыбыз Ләйсән Зарипова өстәл теннисы буенча Россия җыелма командасы составын тулыландыра. Бүген дә ул Соба-арена мәйданында үз көчен сынарга әзерләнә. Алда тагын да зур турнир Төркиядә көтелә. Рәшит Кәримов аңа бүген шушы зур ярыш өчен кирәкле спорт кирәк-яраклары җыелмасын бүләк итте.
Ярышлар башланып китте. Уеннар өчен 2 зал әзерләнгән. Спортчылар сафында акылга зәгыйфләр, терәк хәрәкәт системасында тайпылышлар булучылар, коляскада утыручылар, ишетмәүчеләр бар. Түбән Камадан тренер Резида Хайнецкая 8 кешелек команда алып килгән. Бүгенге көндә буларны чыгарып кеше кайберләрен кеше арасында күрсәтәсе килә. Яхшы укучылары да бар. Аларның һәрберсе футболда или чаңгыда беренче урыннар алган булса, тенниста или беренче мәртәбә килүчеләр дә бар. Бүгенге ярышларда 9 коляскада утыручы спортчы көндәшләре белән үз мөмкинлекләрен сынады. Аларның һәр кайсы өстәл теннисы белән күптәннән һәм даими тренер кулы астында шөгыльләнә. Яршалыдан Юрий Вишневский 5 яшеннән травма нәтиҗәсендә коляскага кала һәм ул үзен спортта сынау нияте белән өстәл теннисына килә. Инде менә 7 ел аның белән ныклап шөгыльләнә. Республика, Рәсәй турнирларында, чемпионатларында катнаша. Райондашыбыз Раил Галиякбаров белән алар парлы разрядта бергә уйныйлар. Сабах я 3-й раз, вот, как только начали проводить соревнования здесь. И, ну что хочу сказать? Хочу сказать, что здесь очень хорошие условия для настольного тенниса. Очень чувствуется то, что здесь, в принципе, этому виду спорта уделяется много внимания. Вот, также хотел отметить, вот это новое учреждение, оно очень качественное, очень доступное, очень красивое. И, ну, то есть здесь, мне кажется, если здесь жить и заниматься, это вообще, наверное, одно удовольствие. И играть здесь, соответственно, тоже. Көн дәвамына сузылган ярышлардан спортчылар һич кенә дә армадылар. Аларга үз эшләре белән аралашу тагын да зур көчләр генә өстәде. Уен дәвамында ясаган һәр хәрәкәтләре үзләрен сәламәт тормышка якынайтты дип тә әйтергә мөмкин. Шуңа да монда җиңүчеләр юк. Алар көндәшләренә аз гына очкога оттыручылар. Җиңүчеләр баскычына исә безнең районнан 19 райондашыбыз күтәрелде. Бу атна яңалыклары менә шулар иде. Чыгарылышыбызны кабатлап сайтыбызда, социаль челтәрләрдә карарга мөмкин. Сорауларыгыз, тәкъдимнәрегез булса, телерадиокомпанияның 24311 23369 телефоннарына шалтыратып мөрәҗәгать итә аласыз. Алда сез мәңгегә безнең хәтердә сәхифәсе һәм җырлы бүләк тапшыруы көтә. Атна информацион чыгарылышын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Күңелле, файдалы яллар насыйп булсын үзегезгә.